Сәламәт тәндә, сәламәт акыл ди татар халык мәкале. Көндәлек режим, шәхси гигиена, күнегүләр, физзарядка ясау, саф һавада йөрү, дөрес туклану, чиста һәм пөхтә булу сәламәтлекнең нигезе. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз, хөрмәтле телевизор караучы тамашачылар. Авыруларны кисәтү, сәламәтлекне ныгыту өчен нишләргә? Без бүген шул хакта сөйләшербез. Башваткыч тапшыруында кунакта үзенең минераль шифалы суы белән данлыклы Ижминводы санаториясы хезмәткәрләре. Аларның үзләре белән танышып үтик әле. Беренче кунагыбыз сәнгать җитәкчесе Гүзәлия Гыйлметдинова. Икенче уенчыбыз мәдәни чараларны оештыручы аниматор Таңсылу Нәҗипова. Һәм өченче катнашучыбыз менеджер Әлфия Вәлиева. Мөхтәрәм уенчылар, башваткыч уенын башлап җибәргәнче, әлбәттә, аның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк. Менә шушы экранга шакмаклар килеп чыгар. Бу шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Соравын мин яңгыратам, җавабын сездән көтәчәкмен. Җавапны яңгыратыр өчен өстәлдәге төймәләргә басырга кирәк булачак. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорауда кулланыла. Авыр сорауның җавабын тапкан уенчы 2 балл иясе булачак. Һәм инде шуны әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Инде бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе әзерләгән. Башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчы уенның җиңүчесе булып таныла. Һәм инде әлбәттә башваткыч уенының кагыйдәләре буенча бу уенчыбызга супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга риза булып, уенда катнашып, шушы супер уендагы супер сорауга җавабын да бирәсез икән, Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк менә шушы автомобильдә сезнең якларга кайтып китәчәк дигән сүз инде бу. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Өстән аска. Беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мин сезгә сүзләр укырмын. Менә бу сүзләр янәшәсенә нинди сүзне кулланып була икән? Шул турыда уйлап карагыз әле. Кара, шушы. Катнаш, шушы. Яфраклы, нәрсә, ылыслы, нәрсә булырга мөмкин? Таңсыл ханым? Урман. Урман, әлбәттә. Җавабы дөрес. Беренче балны сезгә тапшырабыз. Урманны планетабызның үпкәсе дип юкка гына әйтмиләр. Шулай бит инде гадәттә шифаханәләрендә нәкъ менә урман ишенә, урман тирәсенә урнаштырырга тырышалар. Гомумән, сезнең өчен урман нәрсә ул? Урманда ял итәргә яратасызмы? Урманда йөрергә яратасызмы? Урман инде ул беренчедән саф һава. Әйе. Икенчедән мин үзем урманда йөреп, бик матур җырларга яратам. Күңелләрем тынычланып, сафланып, матурланып китә. Менә бит илһам чыганага диләр. Яхшы, сезнең санаториядә урман янәшәсендә дип әйтергә кирәк инде, урман ишендә. Әйе, гомумән бу санаторийга сез ничек килеп эләктегез дә үзегез ошыймы бу тирәлектә, вара тирә чыгып җырлап та кергәлисез булып чыга инде, шулай битиме? Әйе, дөрес тә, безнең санаториябыз урман ишендә, анда бик матур, бик саф һава. Инде менә хәзер җәй көннәрендә инде керәсе дә килми урманнардан. Әйе. Була, чыгып җырлаган вакытларыбыз да була. Елысы килгән чакларда да җырлаган чаклар була. Бик матур санаториябыз, бик ошый. Килгәнемә үкенмим мин. Ничегрәк килеп эләктегез бу санаторийга? Мин үзем гүзәл табигатьле Әгерҗе районы Кичкетаң авылы кызы. Инде мәктәпне тәмамлаганнан соң Алабага мәдәният һәм сәнгать көллиятендә укыдым. Һәм инде шушы Кичкетаң авылына, мәдәният йортына эшкә урнаштым. Ишетә беләдер инде шундый санаторий бар дип, шундый матур дип инде күрәсе килгән чакларым да булды. Һәм инде менә Ходай язгач, шушында эшкә килеп урнаштым. Инде эшләвемә 4 ел була. Менә бит. Бик ошый, бик матур. Коллективыбыз да бик яхшы, бер-беребезгә ярдәм итеп, булышып, һәр вакыт ярдәмләшеп эшлибез. Күңел яткан эшеңдә эшләү генә түгел, анда гомумән булу рәхәт, шулай битиме? Рәхәт, ял итәбез, ял алабыз. Эшкә түгел, без ялга йөрибез. Менә бит. Кем өчендер эш ниндидер бер төрле катлаулы мизгел булса, кем өчендер ул ял. Шуңа күрә ял итә, эшли, матур иттереп, хезмәт куярга, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Сезгә. Алга таба дәвам итәбез. Сулдан уңга беренче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Китапханәгә, уку залына йөрүче
кем дип атала? Бер сүз белән генә атыйбыз без аны. Тансыл ханым. Укучы. Укучы дип атыйбыз. Җавабы дөрес. Бу балны да без сезгә тапшырабыз. Китаплар темасы ничегрәк, уку темасы. Китаплар укырга яратасызмы? Ниндирәк китаплар укыйсыз? Һәм гомумән ниндидер бер төрле илһам чаганагы була бит инде ул китап, шулай бит, кемнәр өчендер? Сезнең өчен ул ничегрәк? Безнең шифаханәдә бик зур китапханә без бар. Төрле китаплар татар телендә һәм рус телендә бик күп. Безгә елга бер мәртәбә яңа китаплар кайтартыла. Ял итүчеләребез бик теләп йөриләр. Мин үзем дә китап укырга бик яратам. Гөлсинә Галиуллиның барлык китапларын укып чыктым дисәм дә ялгышмам. Анда аның китапларына саф мәхәббәт, авыл темасы, бигрәк тә авыл темасы шый. Мин үзем авылны яратканлыктан, миңа авыл темалары, мәхәббәт темалары бик якын. Яхшы, ә менә гаиләгездә нинди телдә сөйләшәсез һәм барыбер да менә телебезне саклау өстенә нинди эшләр башкарыла гаиләгездә, санаториягызда? Гаиләмдә мин үзем ул үстерәм. Әнием белән, улым белән татарча, саф татар телендә аралашырга тырышабыз. Инде мәктәптә русча укысалар да, безнең идея татар теле беренче урында. Яхшы. Кызлар, сезнең белән дә сөйләшәк әле. Гүзәлия ханым, сез ничегрәк, сез кайсы яклардан һәм гомумән сез нинди телләрдә сөйләшәсез? Мин үзем Менделеевск районыннан, Ижевка авылыннан. Шунда ук санаториядә эшлимен. Бик ошый миңа. Анда инде мин мастер-класс барам. Нәрсә буенча? Әйберләр ясыйбыз инде, чәчәкләр, Кул эшләре. Төрле материаллардан инде. Урманга чыгып, көзгө яфракларны җыеп, аннан чәчәкләрне без ясарга инде бик теләп йөриләр. Безнең җаваплылар инде яраталар. Мастер-класста утырганда инде сорап торалар, иртәгә нәрсәләр ясыйбыз, ниләр ясыйбыз. Сөенеп китәләр. Бәләкәйләр дә йөриләр инде. Чәчәкләр ясаганда ике иратта килеп утырдылар, бездә өйрәнәйк әле чәчәкләр ясарга дип. Менә бит. Бу түләүле мастер-классмы? Бу түгәрәкләр? Түләүле түгел, бушка йөриләр. Мастер-класслар гына түгел, анда төрле ниләр мероприятиялар үткәрәбез инде. Зачем не скучаем дигән ни дә бар инде. Самовар кыры инде бергәләп җыелышып. Яхшы. Ярый, рәхмәт. Әлфия ханым, сезнең белән дә аралашып китик әле. Сез кайсы яклардан? Мин Менделеев районы, Турай авылына туып үскән. Хәзерге вакытта Менделеевский шәһәрендә яшим. Санаторийда мин эшлим хәзер инде 2 ел. Әле бик күп түгел. Бик ошый миңа санаторий. Мин эшлимен урнаштыру бүлегендә менеджер булып. Мин ял итәргә килгән кешеләрне каршы аламын. Киткәндә озатып каламын. Миннән башлана инде аларның яллары барсының да. Мин санаторийга килгәнче 12 ел кибеттә эшләдем директор булып. Минем апам эшли бу санаторийда. Туган авылыма якынрак урнашкан санаторий. Шунда килеп күчтем. Беренче сәбәбе шул булса, икенчедән инде барыбер да менә урманга якын булышлар. Урман якын, урман бик матур табигаты безнең. Кама буенда урнашкан ылыслы агачлы урманнары бар. Бик матур. Мин үземдә табигатны бик яратам. Урманга чыгарга яратам бик. Мин спорт белән шөгыльләнәм. Һәр көн сайын иртә белән 5-6 километр йөгерәм урманда. Балам бар минем тоже, шулай ук 6 яшьлек кызым бар. Гаиләдә ничек татарча сөйләшәсезме? Мин сөйләшергә тырышабыз татарча телендә. Мәктәптә укыйлар рус телендә, күбрәк сөйләшә бит инде хәзер балалар рус телендә аралашалар. Өйдә тырышабыз татар телендә сөйләшергә. Безнең әби бабай авылда яшиләр, минем әни белән әти. Алар шулай татар телендә сөйләшәбез бала белән. Өйрәтәбез инде аралашырга. Яхшы, ә менә эштән ничегрәк? Сез инде әйтәсез, менә каршы алабыз ял итәргә килүчеләрне дип. Арасында төрле милләт вәкилләре бар, шулай бит. Рус телендә сөйләшүчеләр, татар телендә сөйләшүчеләр. Һәрберсе белән үз телендә аралашырга тырышасыз. Тырышабыз инде, рус телендә килгән кешеләр белән русча сөйләшәбез. Татарлар белән безнең бит инде күп зур яшьтәге ул яшьтәге кешеләр дә бар. Алар белән татарча аралашабыз. Татарча аңлатабыз барсында. Ярар. Димәк, чыннан да менә телебезне саклау, телебезне яклау, ул инде иң беренче чиратта гаиләдән башланып китсә, менә шулай һәрбер милләт вәкиле кешесе үз телендә сөйләшсә, минемчә, безнең телебездә матур итеп алга таба сакланыр дип шанып каласы килә, шулай бит. Уеныбызны дәвам итик. Өстән аска икенче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Бу сүз спорт ярышлары өчен хас. Әлфия ханым, сез инде спорт белән шөгыльләнәбез дип әйттегез. Шуңа күрә бу сезгә таныш булырга мөмкин. Шулай да сорауны яңгыратам. Тизлекне кинәт арттыру, алга ыргылу. Бер сүз белән генә атала ул, татарча сүз. Менә штанганы күтәргәндә дә бу сул
төп ысулларның берсе дә дип саныйм мин шулай күтәреп аласың бит инде менә шулай һәм кинәт кенә югары күтәргәндә теге бер төрле дип куясың бит инде теге. Ыргытып җибәрәсең бит инде үскә табан чыкты. Ыргу шул инде ул. Якын. Әлфия ханым? Ыргым. Әйткәнемчә, физкультура белән сез ныграк таныш булгач, сез моны белергә тиешлегез. Ыргым җавабы дөрес. Бер балны тапшырыгыз үзегезгә. Таңсыл ханым, Гүзәлия ханым, сезнең спорт белән дуслык ничегрәк барыбыр да? Ой, спорт белән бик яратабыз хыяннарга. Без чөнки минем 2 малай, бер кыз. Кыз инде гел волейболга йөри иде. Аның белән башта волейболга йөрдем. Аннан инде 2 малай тугачтан футболга кириштем. Әле минем малайлар татар милли көрәш белән кызыксыналар. Сабантуйларда урыннар алалар. Беренче, икенче урыннарын аларга карап мин инде сөенеп торам. Батырларым бар, Аллага шөкер. Оныкларым булгачтан оныклар белән велосипедта йөргә яратабыз. Аларда бик сөенеп йөриләр инде. Урманнар арасында жүріп инде велосипедларда. Волейбол дигәчтен дә, менә санаторияда волейбол ниләрендә оештырабыз әле. Ярышларны, волейболны бик яраталар. Командалар җыеп, алар белән дә кушылып уйныймын. Менә бит. Вакыт булганда спорт белән хыялланабыз. Шөгыльләнәсез. Таңсыл ханым? Әйткәнемчә, минем малай үстерәм дидем бит. Минем дә малаем да, үзем дә спорт белән бик кызыксынабыз. Улым Данияр мәктәптә гел йөгерү буенча беренче урыннар ала. Бу беренче урыннарның мине саныйм, минем шәхсән эшем дип инде. Чөнки без җәй көннәре бигрәк тә икебез улым белән йөгерешкә чыгабыз. Иртән 1 километр йөреп кайтсак, буш вакытларында инде без ул 3 километрга арттырырга тырышабыз. Гел спорт белән инде, һәр чакта да спорт. Гел музыка гына да түгел, гел эшкә дә түгел, спорты да барысы да бергә. Чыннан да мин юкка гына әйтмәдем тапшырыбызның башында, сәламәттән дә сәламәт акыл була. Алга барыйк, сулдан уңга 7нче сан 3 хәреф. Им томчылар кешене дәвалаганда файдалана торган иртәнге чыкны нәрсә суы дип атыйлар? Таңсылу ханым. Таңсуы. Таңсуы дип атыйлар. Нәкъ менә сезнең исемгә охшаган. Шуңа күрә җавабын да кабул итәбез сездән. 1 балл үзегезгә. Элегелектән су белән дәвалану ул инде безнең көн күрешебезгә кергән дип әйтергә кирәк. Суда коену ул үзенә бер төрле сихәт бирсә, аннары инде без аны ишәбез, шулай бит имә. Суны бит инде барыбыр да теге су ишу файдага гына дисәләр дә, аны бер туктаусыз ишеп булмый, шулай бит. Аның ничектер теге дәвалау функциясын үтәсен өчен генә барыбыр да табиблар язып бирергә тиештер. Менә шул чаклы эшәргә кирәк. Моннан артыгы ярамый, моннан тегеләй, монда ничек? Гомумән санаторийда сезнең су белән проблема юк бит инде. Бик файдалы минераль суык бар. Ул минеральный су каян чыкты? Элек безнең авылда көтәләр ие. Ну кайсы авыл турында сүз бара? Ижовка авылы турында. Ижовка авылында көтү көткәндә халык инде сизенеп калды, нишләптер көтү шул су кырыена бара. Шуннан су алып Казанга пробага җибәргәннәр, аның файдасын тапканнар икән. Анда күп минералы бар, железосы бар, ние бар. Менә хәзер шул су белән безнең санаториядә кешене желудочно-кишечный трактны ашказан эшкәртү трактын. Ашказан эшкәртү буенча булыша. Бик файдалы минеральный су. Минеральный су белән заводларда безнең кырыенда эшли. Шифа су дип. Аннары инде шишмә сулары бик күп безнең файдалы. Изге шишмә бар безнең авылда, ерак кына түгел. Татавтя авылында. Бик тәмле итеп сугына чыгып торасыз икән. Шуңа күрә тапшыруга килгән кызлар да берсеннән берсе шибәр дип үзегезне бер мактап куйым әле. Алга барабыз, чираттагы сорауны яңгыратам. Үстән аска 3нче сан, 4 хәрефтән торган сүз. Кичкенә дару зур авыруга нәрсә булала? Бу сүзне инде бүген без еш кабатлыйбыз. Әлфия ханым. Шифа. Шифа бул әлбәттә. Җавабы дөрес.
Ул дару гына шифа булып бетми торгандыр инде кызлар. Шулай бит име? Үзенә күрә бер төрле җылы сүз генә әйтеп куйсаң да бер кешегә бер дава булып куя бит инде. Менә шушындый бер шифалы су гына тапшырсаң да, мә ичеп куя дип күңелләр сөенеп китә бит инде. Шушы шифалы судан тәмле итеп бер чәй ичеп куйсаң да, күңелгә җылы йөгерә шулай бит. Шифалы су алып килдек сезгә. Күчтәнәчкә ичеп карагыз, файдаланыгыз. Әлбәттә. Шифасы бар, файдаланыгыз. Бу шифалы судан чәй кайнатып эчсәң ничегрәк булыр иде? Шифалы судан чәй кайнатып эчәргә ярамый. Шулай менә. Бу җылы килеш эчәргә була, салкын килеш кайнатырга ярамый. Шифалы суларны кабул иттек. Әле бик матур гына язмалар, бик матур гына сүрәтләр төшерелгән, календарлар да күреп торам. Бу безнең календарлар сезгә бүләккә. Яхшы, яхшы, рәхмәт кабул итеп алабыз. Инде бер бүләкләргә тукталгач алга таба да дәвам итеп, Таңсылу ханым, сезнең каршыгызда да мин инде шактый гына тәмле матур күчтәнәчләр күреп торам бит әле. Минем каршымда сезгә бүләк итеп мин шушы пирогны алып килдем. Безнең шифаханәдә эшләүче, ашханәдә эшләүче алтын куллы кешеләребез, кызларыбыз сезгә махсус сезгә бүләк итеп җибәрделәр. Аларга бик зур рәхмәт. Яхшы. Тәмләп шушы тапшырудан соң матур итеп тәмләп чәй эчәрсез. Ашханәдә эшләүче кызларга бик зур рәхмәтләрне җиткереп калыйк әле. Рәхмәт. Һәм инде Гүзәлия ханым, Менә шул пирогка була инде без тәмле чәй дә алып килдек инде. Ул үләннәрдән дә, нидән дә ясалган чәй. Чөнки без инде татар халкы бит инде чәй яратабыз ичәргә. Әйе. Кайнар килеш, анда җимешләре белән, ниләр белән, үләннәр белән, пирог белән чәй эчәрсез. Әйе, менә чыннан да шушы тәмле сулардан авыз итеп, тәмле пироглардан һәм шифалы тәмле чәйләрдән авыз итеп куйсак, безнең тәннәргә дә сихәт җигерер шулай бит име. Рәхмәт сезгә матур күчтәнәчләр, тәмле күчтәнәчләрегез өчен. Башваткыч тапшыруына күчтәнәч белән килгән кунакларга ничек иттереп инде берәр бал бирмәскә мөмкин ди. Шуңа күрә кызлар, һәммәгезгә дә бер шәр бал тапшырыбыз димәле. Алга барыйк. Сулдан уңга 11нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк булыр. Сулыш. Тагын ничек бер сүз белән генә әйтәбез, Таңсылу ханым? Тын. Тын дип әйтәбез без аны. Җавабы дөрес, бер балны сезгә тапшырабыз. Сулыш, тын дигән сүз чыккач инде күз алдына барбыр да артистлар күз алдына килә. Шулай бит име? Сулыш алып, тын алып җырлап җибәрәләр бит инде. Бигрәк тә теге ширләп китсәләр инде, хай, нәрсәләр белән генә дәваланыйм икән, нәрсәләр белән генә шифаланыйм икән дигән сораулар туа бит инде. Гомумән артистлар килеп торамы шифаханәгезгә? Гадәттә бит инде матур-матур күңел ачу чаралары булып тора торгандыр. Безгә бик күп артистлар килә, Казан артистлары да бик күп булалар кунакта бездә. Шулай ук безнең ял итүчеләр белән дә концертларыбыз еш булып тора. Һәм безнең үзебезнең менә инде Вдохновение коллективы бар. Аңа 30 елдан артык. Коллективыбыз бик зур, бик Бу тату. коллективта кемнәр катнаша, кемнәр җырлый? Безнең коллективта үзебездә эшләүчеләр инде катнаша инде. Татар телендә дә һәм рус телендә ике телдә алып барабыз концертларыбызны. Сезгә бит инде менә чыннан да төрле милләт вәкилләре, төрле җирлекләрдән дә киләләр. Ничегрәк кабул итәләр чыгышларны, концертларны? Гомумән яратып тыңлый торганнардыр барыбер да. Безнең чыгышларны инде көтеп алалар. Ял итүчеләребез һәр чак сорап кына торалар, инде кайчан концерт куясыз дип. Бик яраталар безнең чыгышларыбыз. Әйткәнемчә инде җырлар, биюләр белән үрелеп барыла. Эх, мин әйтәм, берәр теге татар җырын шушы башваткыч тапшыруында да яңгыратып үтсәгез. Тапшыруны яратып караучылар әлбәттә бик риза булырлар, я? Ничегрәк уйлыйсыз? Таңсылу ханымны чакырыйкмы мәйданга? Чакырабыз. Әйдәгез, рәхим итегез алайса. Кайда безнең шишмә башы, туктап калган нагышы, тукталган шишмәләр кебе минем нәсел язмышым. Таңнарга чыгып эзләсәм, табармын шишмә башым. Кайда сезнең шишмәгез, сайрыйдыр минем сандугачым.
Ытырғаннар өсәйді Шишмә юлы талықта Юлсыз жерлерде адашдым Сені іздеп бардым да Таңнарға шығып ізлесем Табармын шишмә башым Пайдасызның шишмә дейін Сайрыйдыр минем сандуғашым Basıydı şişme başım Ulaklar koyar ışım Şul şişme boyuna düşüm Sabırlık jıyar ışım Kanarga şığı Табармын шишмә башым Монда сезнең шишмә дейін Сайрыйдыр минем сандуғашым Монда сезнең шишмә дейін Сайрыйдыр минем сандуғашым Әфәрин Тансылу ханым, менә бит шифалы су ішіп құйған шекелле болды шушы моңлы жырны тыңлаған. Шуңа күрә бір балны үзегезгә тапшырып куйык әле. Мотор жырлар тыңлаганнан соң башваткыч уенын дәвам итү тагы да рәхәтрәк. Шуңа күрә шираттагы сорауны яңгыратам. Үстән аска 5нче сан, 3 хәреф, сулыклар төбендәге утырма. Дәвалыйлар бу утырма белән. Сос. Менә шул созда инде ул бу әйбер була. Һәм Тансыл ханым, Ләм. менә монсы дөрес инде җавабын кабул итәбез һәм бер балны тапшырабыз. Бу суставлардан инде күбрәк шуны җылытып, җылы килеш авырткан суставларга куялар. Бездә андый давалу кабинеты бар. Ләм белән дәвалыйлар. Ләм белән давалануы. Электрофорез белән дә куялар аны. Җылы килеш авырткан суставларга бик әйбәт булыша. Гомумән җирдә ята инде бар шифа. Дөрес итеп куллана белсәң, барысы да тәнгә шифа иннән. Шифа дигәннән дәвалау сәламәтләндерү алымнарының ниндиләре генә юк биредә. Салкын тиюдән интегүчләр өчен спелеокамера эшли. Җылы белән дәвалау, ләм, минераль су, минераль ванналар. Тәнеңә дәва, җаныңа сихәт алырга теләсәң, шифалы су Ижминвода санаториена рәхим ит. Сулдан уңга 4нче сан, 5 хәреф, мәкалә әйтем булыр, бер сүзне сезгә табарга кирәк булачак. Менә шушыны сау канны саумый ул диләр. Кем турында сүз бара, нәрсә турында сүз бара, Әлфия ханым? Сөлек. Сөлек турында сүз бара, Әлфия, бер балны тапшырабыз сезгә. Шуннан да менә сөлекнең файдасы бар диләр бит инде. Гомумән үзегезнең сөлек куйдырып, сөлек салдырып караганыгыз бармы? Безнең сөлек салдырып караганыбыз бар. Үзегезнең? Безнең үземә түгел, без әтигә сөлек салдырып караган бар. Шифасы бар, булыша. Нәрсә өчен салдыралар ул сөлекне? Қан басымы югары булганга, без аңа сөлек салдырдык. Шифасы булды. Чынлап та сөлек һәр урынга ябышмый, үзе эзләп таба. Үзе эзләп табып, шул кирәкле җиргә генә ябышып кан суыра. Менә бит кызлар сезнең ничегрәк, Тансылу ханым, Гүзәлия ханым? Үземә куйганым юк, чөнки мин алардан куркам бердән.
Әйе, но әнегә куйганыбыз бар. Шулай ук инде кан басымы? Әйе, кан басымыннан бик әйбәт булышты. Файдасын күрде. Файдасын Шифасын күрдек. Шуның белән хәзер хыйланабыз, файдаланабыз. Ярар. Шулай ук безнең шифаханәбездә сүлек белән дәвалыйбыз. Ялдырга килгән кешеләрне, ялдырга килүчеләр кайберләре шул сүлек салдырга дип киләләр дә. Махсус әйме? Махсус шуңа киләләр. Ярар, димәк шифасы тия торгандыр. Шифасы тимәсә бер дә кулланмаслар, шулай бит тимә. Ничек кенә булмасын, гел шифасы тисен. Гомумән сүлек салдырга гына түгел, шифаханәгезгә күңел белән ялтырга килсеннәр дип телик әле. Әйе, мотор иттереп, сау сәламәт булып кайтып китсеннәр сездән килгән кунаклар. Алга барыйк өстән аска. 6-нчы сан, 5 хәреф. Менделеев гербында сурәтләнгән нәрсә? Сурәтләнгән Менделеев гербында нинди җиһаз дип әйтегене Таңсылу ханым әйтеп карыясызмы? Колба. Колба сурәтләнгән анда. Җавабы дөрес, бу балны да без сезгә тапшырабыз. Колба дигәч ничектер күз алдына җыр искә төшә минем бар бит әле. Зиле җилләр исә зиләйлүк, зиле җилләр исә зиләйлүк. Колбаның да биле нәзик бит инде теге. Зиләйлүкнең биле нәзик, зиләйлүкнең биле нәзик дип куясы килә. Әйе, менә нәкъ шушы җырдагыча нәзик биле кызлар басып тора уенда. Эй, кызлар, сезнең белән гел җырлыйсы килә. Ну, башваткыч тапшыруны алга таба дәвам итәргә кирәк. Шуңа күрә әлегә чираттагы сорауга тукталып торыйк әле. Кысылдан уңга 12-нче сан, 5 хәреф. Кама, Шулманның уң кушылдыгы. Нинди елга турында сүз бара? Монда елга турында инде. Гүзәлия ханым, Тойма. Тойма елгасы турында сүз бара әлбәттә. Җавабы дөрес, бу балны без сезгә тапшырабыз. Эх, кызлар, менә шулай мотор иттереп аралаша сөйләшә торгач, без башваткычның яртысын чишеп тә бетергәнбез бит. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап, әлегә кайсы уенчының күп бал җыганын игълан итеп алыйк әле. Әлегә 2 бал иясе Гүзәлия Гыйлметдинова. 4 бал белән Әлфия Вәлиева. Һәм әлегә 8 бал иясе Таңсылу Нәҗипова. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта Ижминводы санаториясының мәдәни күңел ачу үзәге җитәкчесе Гүзәлия Мөхәммәддин кызы Гәрәева. Рәхим итегез мәйданчыгыбызга. Сәламәтлек иң зур байлык. Авыруларны булдырмау, сәламәтлекне ныгыту һәрберебезнең дә изге бурычы. Сәламәтлекне ныгыту Татарстаныбызда аның өчен бик күп файдалы ял йортлары, шифаханәләр, санаториялар бар. Күп кенә санаториялар табигатьнең иң матур җиренә, урман буена, сулыклар буена, тау араларына урнашкан. Безнең санаториябызда үз эшенең осталары эшли. Баш җитәкчебез Хабибуллин Сәлим Ханнанович, баш табибыбыз Снадина Роза Мунавировна, шәфкать туташларының җитәкчесе Макарова Дина Зайнуловна, спорт буенча Макаров Юрий Павлович, ашханәбезнең җитәкчесе Попова Любовь Васильевна һәм бик күп кенә хезмәткәрләр зур өлеш чыгаралар. Бүгенге көндә аларның барысына да бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Коллективыбыз бик тату һәм дус яши. Бездә санаториябызда үз эшенең осталары, табиблар бик күп кич куялар. Алар кешенең тәнен генә сихәтләп калмыйлар, алар җанын да сәламәтләндерәләр. Бүген матур, сылу кызларыбыз башваткыч тапшыруында. Монда да алар үзләрен сынатмаслар дип ышанып калабыз. Әйдәгез әле бергәләп аларга уңышлар телик. Хөрмәтле тамашачылар, хезмәт белән ялны чиратлаштырып яшәгез. Сәламәтлегезне саклагыз. Мөхтәрәм кызлар, уеныбыз алга таба дәвам итә. Чираттагы сорауны яңгыратам. Өстән аска 4-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Саулык, сәламәтлек өчен файдалы тәэсир. Бер сүз белән ничек атый алабыз без аны? Гүзәлия ханым, Сихәт. сихәт әлбәттә. Җавабыгыз дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз.
Гүзәлия ханым, менә шуннан да сезнең инде мастер-классларыгыз турында без белеп уздык, шулай бит, төрле материаллардан, урманнардан җыябыз идегез материалларны. Шуннан да шушы урманнан җыйган материал белән генә шуның чаклы матур әйберләр эшләп чыгып буламы? Әлбәттә, анда бит инде яфраклардан гына түгел. Тояклардан да ясарга була. Ике баналар матур ясыйбыз кипкән чәчәкләрдән, үләннәрдән. Аннан мастер-класста әле чәчәкләр ниләр генә ясамыйбыз. Үләннәр җыябыз шәйгә. Фитошәй дип атала инде ансы. Анда инде кура җиләге, яфракларын җыябыз, җир җиләге, куайын җиләге. Аннан инде гөлҗемешләр җыеп киптереп, шуның белән шәйләр ясыйбыз бит инде. Үткәрәбез зачаем, не скучаем дигән инде. Аннан инде сәхәт ул бит урман бит бөтен нәрсә бирә безгә. Бар байлык урманда. Бар байлык анда. Әле бит шәй белән генә түгел. Пинникләр дә әзерлибез бит шуннан. Ылыз пинникләрен ясыйбыз. Имән пинникләре, куайын пинникләрен ясыйбыз. Менә шулай да сез ясыйбыз дип әйтәсез дә, булар каламы шушында санаторийда, яки яны кешеләр үзләре белән алып та китәләрме? Юк, үзе белән алып китәләр. Ясалган әйбер бездән истәлек булып кала. Тагын киләселәр килә. Алар уже өметләнеп безгә килгәч, тагын бер нәрсә гөрәндербез, тагын бер нәрсә ясырбыз дип нитәләр, кыялланып торалар. Гомумән, хәрәкәттә бәрәкәт, гел хәрәкәтләнеп торырга булсын, шулай бит име? Менә шушындай матур әйберләр ясап, күңелебезгә, җаныбызга шифасын, сихәтен алып, матур иттереп, бергә аралашып, сезнең санаторийларда күрешеп яшик инде. Мөхтәрәм кунакларыбыз, әйткәнемчә, теге авыр сорауга килеп җиттек бит. Авыр сорау җавабына 2 балл. Үстән аска 14нче сан 4 хәреф булыр. Бу фарсы сүзе өй, йорт. Тагын бер сүз кулланыла. Фарсыдан кергән сүз дип әйттем. Ул менә беренче сүзнең ничектер дәвамы шикеллерәк бара. Менә ярдәмгә килеп инде әйтергә мөмкин менә. Аш йорты. Ничек атала бер генә сүз белән? Әлфия ханым? Хана дип атала ул. Шулай бит, җавабы дөрес әлбәттә. Һәм 2 балны әйткәнемчә, игълан иткәнчә тапшырабыз сезгә. Хана, шифахана дигәннән, бу санаторийда дәвалау ел буена алып барыла. Санаторий Шифалы-Суйжменвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы, свободное дыхание. Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Уенебез алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 13нче сан 3 хәрефтән торган сүз булыр. Балык ашын бер генә сүз белән без атыйбыз. Гүзәлия ханым һәм ул уха дип атала. Җавап дөрес. Балык тотучылар юкмы сезнең тирәдә? Балык тотучылар бар. Бар. Минем кияү балык тотарга ярата. Менә санаторийда? Санаторийда бар. Йөриләр, безнең Кама елгасы ага. Шунда баралар. Төрле балыклар тоталар. Леш, сом, чихон дигән балыклар, карп. Безнең ялатучыларыбыз балык тотуны бик яраталар. Әле алар кибеттән шәхсән туз алып, бүлмәләрендә яшертен генә булса тузлап, киптереп алып китәләр аларны. Тоннан шундый галәмәтләр дә бар. Шундый хәлләрдә булалар бездә. Менә бит ашап кына калмыйлар, шунда сөйләп кына калмыйлар, име? Ну, монсы инде чын балыкчылардыр. Гадәттә балыкчылар инде гадәтен белә, формасын беләләр, име, тәртипләп. Менә бит нәрсәләр белән генә шөгыльләнмәскә мөмкин, мин сиңа әйтим. Санаторийда бар яктан да ял итәргә бер дигән мөмкинлекләр тудырылган булып чыга инде. Шираттагы сорау үстән аска 17нче сан 5 хәреф. Карама нәрсәгә, кара йөрәккә диләр. Менә шул җиргә карамаска кушалар инде, менә йөрәккә кара диләр. Гүзәлия ханым? Уңга карасаң да юк, суга карасаң да юк булып чыкты әле монда. Таңсул ханым? Карама беләккә. Карама беләккә, кара йөрәккә диләр. Менә монда җавабы дөрес, бу балны без сезгә тапшырабыз. Менә беләк дигәннән чыннан да беләкләрнең талып киткән чаклары була име? Аны нишләтеп була инде? Яздырып җибәрү өчен әзрәк тегеп массаж ясап җибәрсәң, язылып китә, рәхәт булып китә инде, шулай бит име?
Безнең шифаханәдә 6 төрле массаж бар. Ниндиләр инде ул? 2 кул белән дә ясаучылар бар, аннан соң таш белән дә ясыйлар. Су асты массажлары дип әйтик инде, андый төрләр дә күп. Ял итүчеләребез бик теләп йөриләр. Һәм шулай ук массаж дигән мен үзем дә бик массаж алырга да һәм ясарга да яратам. Ой, массажны алырга кем генә яратмый икән инде. Ясарга дигәндә мин үзем бал белән ясыйм. Бигрәк тә мунчадан соң ясасаң тагын да яхшырак. Шулаймы? Тозларны чыгара инде. Барлык тозларны, авыртуларны, кан төшкән җирләрне бик тик шифалый. Менә бит. Сәламәтләндерә. Белмәсәң бел. Кызлар, сез ничегрәк? Әлфия ханым, сез массаж. Массажны мин шулай ук бик яратамын. Мин битемә ясыйм массаж көн саен. Матур булырга. Бездә 8 этажлы бина. 8 этажлы бинаның 6 этажында массаж кабинетлары бар. Рәхим итегез. Ай, монда барырга гына инде тамашачылар. Барырга гына кирәк. Алга барыйк Сулданымга 18-нче сан 5 хәреф булыр. Җилләтми туман басылмас, җилкенми нәрсә басылмас дибез. Менә җилләтеп җибәрмәсәң туман басылмый инде Таңсылу ханым. Йөрәк. Җилкенми йөрәк басылмас диләр. Чыннан да дөрес. Җавабын кабул итәбез. Бу балны сезгә тапшырабыз. Йөрәк дигәннән, чыннан да өлкәннәрнең әйткәнен ишеткәнем бар минем. Йөрәкнең даны кайгы хәсрәт бетерә диләр. Шулай бит, әйме? Ә менә кайгы хәсрәтне җырмың тарата дибез бит әле. Шуңа күрә мин әйтәм, менә шушы урында берәрне җырлап җибәрүче булса, күңелләр сөенеп китәр тагында. Мин шул Альфия абзалны тыңлап үскән балам инде, җырларын бик яратам. Берсесе аның картаямынысы йөрәк дигән, сезгә бүләк итеп алып килдем. Әйдәгез әле менә йөрәк сүзе дә бар икән. Рәхим итегез әле мәйдан ортасына. Әкрен сиздер ничә яшьлек гомерем үтә. Күңелем бердә картаймый камадан идер көтә. Картаямын исен йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юллар дикте җырларда җырласа да. Картаямын исен йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юллар дикте җырларда җырласа да. Мәхәббәт яшьләрдә диләр була ул һәркемдә дә. Мәхәббәтсез яшәп булмый олыгайган көндәрдә дә. Картаямын исен йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юллар дикте җырларда җырласа да. Булай үземне канатлады хис итәм. Әле яшьлегем хисләре әйләнеп кайтты микән. Картаямын исен йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юллар дикте җырларда җырласа да. Картаямын исен йөрәк маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юллар дикте җырларда җырласа да. Үтте яшьлек юллар дикте җырларда җырласа да. Җырларда җырласа да. Сезнең яшьлегегез, безнең балачак җырлары шул чаклы күңелләргә якын җырлар. Һәм әлбәттә Гүзәлия ханым бу җырыгыз өчен сезгә бер балны тапшырабыз. Матур җырлар дулкынында тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Чираттагы сорау үстән аска 16-нчы сан 5 хәреф. Миндилеев районындагы авыл. Турай. Таңсылу ханым? Турай. Түгел шул, ни кызганыч. Гүзәлия ханым? Псей. Түгел шул, ансы да туры килми. Танылган җырчы. Комай. Комай, әлбәттә. Җәһәнәм бу балны сезгә тапшырабыз.
Танылган җырчы Вафира Гиззатуллина шул авылдан көстән аска 9-нчы сан 3 хәреф нинди кунак кадерле була. Менә Әлфия ханым, кунакларның төрлесе була бит инде, теге кунаклар киләләр бит инде, кайсылары бик кәефләре булмаган чаклары була инде, шулай бит бик кәефсез генә сөйләшкән чаклары да була. Кайберләре менә шундый кунаклар килә, аһа. Майлы. Майлы кунаклар. Ну, аның инде майлап, җайлап җибәрү сездән тора торган инде. Жайлы кунак. Жайлы инде, менә шундый кунаклар жайлы була. Жайлы була. Ну, бу шарапта җавап ул түгел. Назлы ханым. Назлы кунак була әлбәттә. Бер балны сезгә тапшырабыз. Төрлесе бардыр име кунакларның? Төрлеләр була, төрле очраклар була, төрле кешеләр була. Һәр кеше белән сөйләшергә кирәк. Үзенә күрә бер төрле психолог та булырга кирәктер, шулай бит. Әйе, минем урында эшләгән кешегә асрак булса да психолог та булырга кирәк. Шуннан да теге, менә бит инде бүлмәләрдә һәрбер кеше аерым гына яшәмәй бит инде. Әйе, безнең төрле бүлмәләр бар. 2 кеше яши торган бүлмәләр дә бар. Назлы кешеләр янына назлыракларын, әйе, җайлылар янына майлыракларын. Кызыклы вакыйгалар да була, урнаштырганда кешеләрне. Бергә яши торган күршем кырламый торган кешегә кертегез диләр. Ир-атлар яшьрәк хатны кызкырына кертегез дә була диләр. Олай да була, әйе. Шулай була. Теге күрше бүлмәгә дип әйтүләрдер инде. Әйе, күрше бүлмәгә дип әйтүләрдер. Әйе, төрлечә инде, төрлечә. Эшегез бик катлаулы. Ну, ничек булса да сабырлык кына телибез инде сезгә. Без психологтар, артистта булырга тиеш. Менә. Мин әйтәм, әллә берәр шундый психологический берәр шигырегезне тәкъдим итәсезме әллә безгә? Сөйләп китәмен. Муса Җәлилнең "Син онытырсың" дигән шигырен. Мин онытмам, мөгаен, онытмам. Сөйләгез. Минем гомрем сулган чәчәк булып, үзлеп төшер синең алдыңа. Син үтерсең аны таптап, янчып, көзге салкын җилле яңгырда. Син онытырсың әле күптән түгел, бу ягымлы, нәфис чәчкәнең, гөл бакчаңны синең бизәгәнне. Сине назлап, хуш ис чәчкәнен. Син онытырсың язгы алсу таңда. Ян тәрәзәң аша сузылып, аның сине котлап сәламләвен. Таң җиленнән сибелеп, тузылып, көзге бакча буйлап ашыга. Танышыңа үткән вакытында исеңә дә килмәс сулган гөлнең сыкрануы аяк астыңда. Син керерсең өйгә көздән качып, тәрәзәңне ябып бикләрсең. Юк, син инде хәзер сулган гөлне бусагыңнан атлап кертмәссең. Сынган күңел наздан мәхрүм булып, сүнгән ялгыз җирдән йотылыр. Сөю, вәгъдә, антлар, барсы да һич булмаган кебек онытылыр. Юктыр, Әлфия ханым, бу шигырь һич тә онытылмас. Шул чаклы матур шигырь Муса Җәлил үзе генә ни әйтеп тора. Бу шигырь өчен бер балны бирмәскә мөмкин түгел, әлбәттә. Әлфия ханым, бер балны тапшырабыз сезгә. Шигырьләр генә тыңлап торырык тапшыруыбызда, шулай да алга таба дәвам итәргә кирәк. Сулдан 8-нче сан 5 хәреф. Тукайдан шигыри юллар. Анда бер сүз җитми. Ирләнә өстенә рух. Һич хузур вижданга юк. Ни сәбәптән җир йөзендә тәнгә менә шушы нәрсә бар, җанга юк. Нәрсә турында сүз бара? Гүзәлия ханым, сез инде санап киттегез. Менә шундыйларны әзерлибез, мондыйларны әзерлибез. Гүзәлия ханым, мунчада әлбәттә. Җавап бирегез. Алга барабыз. Үстән аска 8-нче сан 5 хәреф. Имчеләрнең дәвалау ысулында кулланылган җиһаз. Быел безнең 2021 ел. Нәрсә ел әле? Тансул ханым. Мөгез кулланылган әлбәттә. Җавап бирегез. Бер балны тапшырабыз сезгә. Кызган арада чираттагы сорауга тукталыйк. Үстән аска 10-нчы сан 5 хәреф. Извистош. Бер сүз белән генә Акбур дип атала. Җавап бирегез, Сәргәгәнән бер бал сезгә. Харагызлы, менә шуннан да кайбер кешеләрнең шундый бер гадәте була име, Акбур ашауга керешәләр бит. Аның ни файдасы бар да, нәрсәгә ашыйлар, менә шул сорау борчый мине. Кальций җитми. Димәк, Акбурда кальций. Акбурда кальций күп, әйе. Акбур шуңа кешеләр Акбур ашыйлар кальций җитмәгәндә. Без кичкенә вакытны мич ялый идек. Шайтаннар. Акбур җитмәгәнгә булгандыр инде.
Шыннан да менә диетик туклануга игътибар итәргә кирәктер барыбыр да, әйме? Безнең диетик туклану, безнең столовыйларыбызда, Рационда шулай бит. рационда бөтен витаминнар, минераллар үлчәнгән, башы да бар. Димәк, Ничек булырга тиеш шулай безнең диетик туклану. Башваткычның ахыргы соравына килеп җиттек. Сулдан 10-15 сан 5 хәреф. Искә алу, искә төшерү. Бер сүз белән генә атала ул. Бу сүз диндә кулланыла күбрәк. Зөләйха ханым, Зикер. зикер әйтү дип әйтәбез без аны. Җавабы дөрес, бу балны без сезгә тапшырабыз. Без шушы мизгелдә башваткычыбызны чишеп тә бетердек. Кайсы уенчанан күпме бал җыганын игълан итеп китә. Бүгенге тапшыруда 7 бал иясе Гүзәлия ханым Гыйлметдинова. 8 бал иясе булды Әлфия Вәлиева. Һәм җиңүчебез 13 бал иясе Таңсылу Нәҗипова. Кызлар, башваткыч уенының иң рәхәт мизгеленә килеп җиттек бит сезнең белән. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә сезне һәммәгезне дә бүләк кичәсеннән чакырып алам. Иң беренче Гүзәлия ханым әйтегез, рәхим итегез. Рәхим итегез, аттыргычка салып, аттырып җибәрикче. Киттек, шарабыз менеп китте, һәм ул килеп төшә безнең 4нче санга. Biz bu җиһазны тапшырабыз сезнең кулларга. Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе һәм башваткыч тапшыруыннан. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт бирсен. Бик зур рәхмәт әйтәсебез килә безнең санаториядагы Салим Хананышка. Күп иттереп сәлам әйтәсебез килә кыдаларга, кыдачаларга, туганнарыма, балаларыма, Тат Актиал авылының бөтенсә күп иттереп сәлам әйтәм. Әлфия ханым, көтәбез сезне бүләк киштәсе янәшәсендә. Рәхим итегез. Әйдәгез әле сезгә дигән бүләкне эзләп табыйк. Шарабыз менеп китте өскә таба һәм инде ул килеп төшә безнең 5нче санга. Әлфия ханым, әлбәттә инде эш урынында чәй эчеп аласы килгән мизгелләр бик күп була шулай бит. Бигрәк тә эссе көннәрдә менә шушы тәмле үлән чәйләрен кайнатып чәй içкән чагында, менә шушы чәйниктән чәйләп утырган чагында башваткыч тапшыруын һәм Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясен искә алырсыз дип өметләнәбез. Һәм менә шушы бүләкне сезнең кулларга тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт. Сәламнарымны туганнарыма, хезмәттәшләремә, якыннарыма юллыйм. Рәхмәт зур барыгызга да. Әлбәттә инде уенның җиңүчесе буларак сезгә без бүләкне тапшырабыз үзебез. Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе һәм башваткыч тапшыруыннан үз пешергечне бездән көчле алкышлар астында кабул итеп алыгыз. Башваткыч уенының кагыйдәләре буенча без сезгә тәкъдим итәбез супер уен. Супер уенда менә шушы экраннарга кабаттан килеп чыгачак шакмакларга мәкаль яшерелгән. Мәкальнең бер генә сүзе билгеле булыр. Шушы билгеле сүз ярдәмендә 1 минут эчендә сез мәкальне тулаем дөрес итеп әйтеп бирә алсагыз, менә шушы бүләк белән бер рәттән мин әйтеп узган теге супер бүләк автомобильдә Ижминвод җакларына юл тотачак инде. Мәкальне белмисез икән, яки бераз гына булса да ялгышып әйтәсез икән инде. Бу бүләк кала да кала инде. Автомобильне кабызып та тормыйбыз. Шуңа күрә мин сезгә тәкъдим ясадым. Сезнең җавабыгыз. Автомобиль бик яхшы, әлбәттә, ләкин мин шушы бүләкне алып, сездән истәлек итеп, кайтып китәрмен инде. Уйнамаска булдыгыз. Уйнамаска булдым инде. Ихтыярыгыз әлбәттә. Без инде һич тә каршы килә алмыйбыз. Әйткәнебезчә, сез уенның җиңүчесе һәм без котлыйбыз. Зур рәхмәтемне җиткерәсем килә безнең җитәкчебез Хәбибуллин Салим Ханнановичка. Безне шушында алып килгән, ярдәм иткән өчен Гариева Гүзәл Мөхәммәдиновнага, барлык эшләгән коллективыма, якыннарыма, туганнарыма, әнием Әлфиягә, улым Даниярга һәм барлык авылдашларыма бик зур рәхмәт, зур сәлам сезгә. Мөхтәрәм тамашачылар, башваткыч уены бүгенгә тамам. Бүген бездә Ижминводы Шифалы су санаториясе кызлары кунакта булдылар. Сау сәламәт булыгыз. Һәм инде әлбәттә киләсе башваткыч уенында очрашканчыга кадәр